Это, конечно, для меня большая гордость, что фонд Гейдар Алиева мне доверяет такую честь. Гейдар Алиев фондунун мене беле итимат гёстермеси, Азербайджану бөйүк концертлерде тәмсил этмейм, әлбәттә менім үчүн бөйүк шәрәфти. Сәхнәе бөйүк устадларла чыгырам. Кара Гараев, Фикрет Әмировун әсәрләрни ифа едәндә хаму тарафиндан бәянилир вә олар Азербайджан мәдәнияте илә мараҡланыр, Азербайджан хаҡында сорышулар. Бөтүн дөньяда артык Азербайджанын даһа чоҡ танылдығыны мөшәһидә итәм. Бу Гейдар Алиев фондунун иң бөек мәгълүматыдыр.